Xayrlı күн, hürmetli оқушылар, hürmetli оқытушылар, hürmetli жюри ағзалары һәм шақырылған қонақтар. Ысынлап та бүгін Башқұртстан Республикасында балалар үсінде, оқытушылар үсінде, ұлылар үсінде ұлы байрам. Біз барыбыз да яратып көтіп алған Урал батыр эпосын яттан ятлау конкурсында биылғы елда Туймазы ерінде ұсыраштық һәм шуға барыбыз да бик шатпыз. Дөньяның нимәһенә генә карамастан, бұл конкурс дәвам итәсәк һәм ысынлап та елдан-ел яшьләрнең күбрәк катнашулары безне бик куандыра. Яңарак кына Сибай калаһында зур фәнни-гамәли конференция булып үтте. Һәм ошо халыкара конференцияның 9-нчы Урал батыр эпосына багышлануы һәм ошо конференциялар бик күп илдәрдән галимнәрнең катнашуы буга бик зур дәлил. Хөрмәтле катнашучылар, хөрмәтле укучылар, һезгә Мәгариф министрлыгы ягыннан үземнең исемдән матур итеп сыгыш яһарга теләйм. Ходай Тәгалә теласкысы бирһен. Моны бит табигатьтә күреп тора. Без кайдан, шул райондан дип әйтерлек итеп сыгыш яһугызны теләр. Ни була? Барыгызла сыңгылдан байрам менән, байрамнар мөрәк булһын, бөтәһе изге булһын. Байрам менән. Абруйлы жюри эпосты ятлаган 56 сыгыш яһаусының араһыннан айрыуса оста һәм тулы һөйләгән кыбайырчыларны билдәләй. Иңүчеләр араһында Учалынан Әлнирә Заһидуллина, Сибайдан Әлия Әминева, Баймактан Ильяс Даутбаев, Илештән Лияна Галиуллина, Әбиялилдән Дәүләт Сафин, Күмертаудан Инсаф Ямилев, Туймазынан Айдар Камаловтар алга сыга. Гран-при бүләгенә Хәйбулла районы Әбеш мәктәбе укучысы Газиз Ишмөхәмәтов лайык була. Күрдегез барын күз менән, һау уртлаган авызыма, тыюдар тулды яу менән. Йөрәгемдә телделәр, кулдан көсте алдылар. Уландарым һезгә әйтәм, таңлайлым һиңә әйтәм. Ир арыслан булһаң да, батыр беләкле тауһаң да, иледә йөреп ил күрмәй, тубыгыңдан кан кисмәй, йөрәгең батыр була алмас. Явызга юлдаш булмагыз. Кәңәшсез эш кылмагыз. Мин нәрсәгә нерләрдә кешегә байман табыгыз.